достар, мен Оғалия Гермиона Грэнджер. Бүгін шимпанзе янына келдім. Бұл маймылны күзату шунды көңілі. Джеминя! Қазір тағында көңілдірек. Маймылар кішілерінің туғаны санады. Біздің геннар 98%-қа туры келеді ғалимлер. Шимпанзе кішкене вақыттан кішілер білән яшаса, біздің кебек ашарға, киінерге, йөрергә өйрәнәчәк. Хәтта ымлар ярдәмендә сөйләшә дә алачак. Шимпанзелар төркемләп яши. Төркем башлыгы бер әти шимпанзе. Ул тәртипне күзәтә, бәхәсләрне хәл итә. Аның булышчылары да бар. Шимпанзелар туганда бик көчсез булып туа. Әниләре аларны 5 ай буе кулында күтәреп йөртә. Шуннан соң кечкенә маймылар әниләренең аркасына менеп утыра. Ярты елда беренче адымнарын ясый башлыйлар. 3-4 яшькә кадәр әниләре яныннан ерак китмиләр. Дигәнмен, без хәзер шимпанзеның ни уйлаганын белербез. Шимпанзелар төрле җиләк-җимешләр ярата. Үсемлекләрнең яшел өлешен, агачларның йомшак кайрыларын да ашыйлар. Шуңа да аларны сакларга кирәк. Үзегезне дә, шимпанзеларны да саклагыз. Шуның белән бүгенгә беткән.